Оқушылар, дәрісіміздің практикалышында сізні көруіме шатмын. Әйдәгіз, көп орынлы санларны қошу һәм алу бойынша білімнәребізні ғұмумиләштіріп, биремнәр үтик. Санларны үсә бару тәртибендә языгыз һәм разряд қошылышлары суммасы рәвешендә күрсәтегез. Безнең каршыбызда 5 урынлы, 4 урынлы һәм 6 урынлы саннар. Иң кечкенә 4 урынлы сан ул 7682. 5 урынлы сан 34567 һәм 6 урынлы сан 674539. Хәзер шушы саннарны һәрберсен разрядлы кушылышлар суммасы рәвешендә күрсәтик. 7682 ул 7682 саннарының суммасыннан торучы сан. 34567 ул 30560 һәм 7 саннарының суммасыннан торучы сан. 674539 ул 600,000, 70,000, 4530 һәм 9 саннарының суммасыннан торучы сан. Оқучылар, алга таба киттек. Икенче бирем. Бирелгән саннарны языгыз. Меңнәр классының 1 берәмлеге һәм берәмлекләр классының 67 берәмлегеннән торучы сан. Бу 1067. 1267 берәмлектән торучы сан. Бу 1267. 4-нче разрядның 1 берәмлеге, 3-нче разрядның 1 берәмлеге, 2-нче разрядның 4 берәмлеге һәм 1-нче разрядның 2 берәмлегеннән торучы сан. Бу 1142. Оқучылар, уйлап карыйк әле. Күп урынлы саннар бары тик мисалларда гына очрарга мөмкинме? Әлбәттә юк. Күп урынлы саннарны без мәсьәләләр шишкәндә дә очратырга мөмкинбез. Әйдәгез без дә сезнең белән мәсьәлә шишеп карыйк. Яшелчә базасына 99800 килограмм чигендер алып килгәннәр. Беренче көнне 32535 килограмм, икенче көнне 46152 килограмм чигендер китергән булсалар, өченче көнне яшелчә базасына ничә килограмм чигендер китергәннәр? Мәсьәләне шишу өчен мәсьәләнең кыскача шартын төзик. Беренче һәм икенче көнне күпме чигендер алып килгәннәре билгеле. Өченче көнне билгесез. Барлыгы 99800 килограмм чигендер алып килгәннәр. Мәсьәләнең шарты буенча яшелчә базасына беренче көнне һәм икенче көнне күпме чигендер китергәннәре билгеле. Димәк, без 2 көндә бергә яшелчә базасына ничә килограмм чигендер китергәннәрен таба алабыз. Бу очракта кушу гамәлен кулланабыз. Гамәлләрне баганалап язу уңайлы булыр. Оқучылар, күп урынлы саннарны баганалап кушу алгоритмын искә төшереп, мәсьәләне шишегез. Хәзер үзебезне тикшерик. 32535 кушам 46152. Җавап 78687. Барлыгы 3 көндә яшелчә базасына 99800 килограмм чигендер китергәннәре билгеле. Беренче һәм икенче көнне бергә ничә килограмм чигендер китергәннәрен таптык.
3-нче көндә яшелчә базасына ничә килограмм чөгендер китергәннәрен табу өчен нинди гамәл кулланырбыз? Әйе, әлбәттә, бу алу гамәле. Укучылар, хәзер күп урынлы саннарны баганалап алу алгоритмын искә төшереп, мисалны чишегез. 99800 алам 78687. 21113 килограмм. Димәк, 3-нче көнне яшелчә базасына 21113 килограмм чөгендер китергәннәр. Укучылар, бер баланың шары өшеп киткән. Әйдәгез, аңа шарны тотарга ярдәм итик. Моның өчен безгә мисалны чишәргә кирәк. Уйлап карагыз, балалар. Дүртйөздә 5623, алам 97784, җавап 307839. Укучылар, бүген дәрестә без сезнең белән күп урынлы саннарны баганалап кушарга һәм алырга өйрәндек. Дәресебез сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.